Сәлем, бу Азатлык радиосында татарча подкаст һәм мин аның алып баручысы Эльвира Гарипова. Бүген без шәһәрдән авылга күчеп кайту, яңа баштан авылда тормыш корып яшәү турында сөйләшәчәкбез. Минем белән Апас районында яшәүче Альбина Бәширова. Уттай кызу, шәшү, кыш-кырт алу чорында аны тотуы җиңел түгел. Әле дә без аның белән өйдә җәйлеп утырып түгел, юлда, машинада сөйләшәбез. Һәм Альбина белән таныштырып узам. Ул әлегесе вакытта китапханәдә, авылда китапханәдә эшли, йорт салалар. Кайчандыр Казан салып тордыгызмы? Бәтте дип саныйбыз инде, яшибез. Кайчандыр Казанда яшәгән кеше, журналист әле, тамада, блогер, шагыйрь, җырчы. Кичә 100 үрдәккә заказ биреп кайттым диде. Ничек, Альбина, менә сезнең шушындый гомумән күбрәк иҗат кешесе буларак авылда тормыш алып бару, гомумән ни өчен кайтырга булдыгыз һәм Кайдан килде бу уй дигән сүздән башлыйк инде. Менә мин үзем шәхсән 18 ел буе Казанда яшәдем. Бу вакытка инде бу чорга безнең мәктәпне бетереп Казанга укырга килүдән башланган чор инде бу 18 ел. Әз дип санамыйм мин аны, чөнки инде Казанның нинди генә җирендә яшәмәдек, нинди генә вакытын күрмәдек дигәндәй, эчендә кайнадык. Шундый бер мизгел килеп җитте. 3 бала туды инде, беренче баладан соң шактый аерма белән 8 елдан соң мин тагын бер артлы 2 кыз бала таптым. Аллага шөкер. Безнең эшебез, төп эшебез концертлар алып бару, концертлар оештыру, җырлар, тамадалык белән шөгыльләнгәч, безгә менә Казанга тулы бәйлелек юк иде бездә. Теге төп эш урыны булмагач, беренчедән аның да әһәмияте булды менә шушы фактның да. Һәм иң мөһиме минем балалар. Мин балаларымны чиста мөхиттә, яхшы сыйфатлы ризыклар ашатып, иркенлектә иң беренче чиратта үстерәсем килде. Шуңа күрә мин генә түгел инде, ирем белән дә без 18нче елда төпләп тулысы белән кайтып күченеп беттек. Но менә шушы фикер инде безнең бер 4 еллап сакладык инде без аны, 4 еллар буе уйлап йөрдек, хыялланып, менә 18нче елда инде ниһаять кайтырга булдык, гамәленә иреште бу хыял дигәндәй. Тагын бер фактор безне менә кайтырга мәҗбүр иткән минем ирем. Әйткәнем дә бар инде аны, матбугатта да әйткәнем бар. Бөтен эшне дә белә торган, теге сау сәламәт авыл егетен шәһәрдә газаплап яту бик зур гынахтыр дип инде. Шуңа күрә, чөнки ул чыннан да менә авыл баласы, авылдан инде эш бар, бөтенсендә эшләп үскән. Алар үзләре фермерлар гаиләсеннән, Мамадыш ягыннан минем ирем. Шәһәрдә без ярар теге гастрольләргә чыгып китә идек, ничектер электромыш бер төрле бара иде инде. Әмма 3 бала булгач, бөтен нәрсәне ташлап, гастрольләргә чыгып китүнең мәгънәсе әс шикелле тоелды. Анда инде гастрольгә чыгып китү бит инде ул тоже теге чыктың да сиңа бөтен нәрсәне әзерләп куйган дигән сүз түгел. Авырлыклары да бар иде. Но менә шушы көнгә хәтта 17нче елга кадәр без инде шушы эш белән шөгыльләнеп йөрдек тә, аннарысын ул эшнең мәгънәсе калмады. Мәгънәсе дә, максаты да калмады. Шуңа күрә менә без инде күптәнге хыялны тормышка ашырырга булдык. Авылда иркен, тыныч, рәхәт, гади, җиңеллеге дә бар, авырлыклары да бар әлбәттә. Но эштән куркмасаң, яшәп була дигән фикердә без әлегә кадәр шушы фикердән кайтканыбыз юк. Рәхәт, эзләп кайттык. Сез бөтен мондагы дөньяны ташлап, яңа җирдә, яңа йорт сала башладыгызмы, яки анда сез сатып алдыгызмы? Ничек менә шул ни булды? Яңа җирдә, яңа йорт салдык. Менә бу Карамасар авылы минем әнинең авылы, әниләр инде анда гомер буе яшәделәр. Без үзебез дә Зеленодольскидан күчеп кайткан кешеләр инде 83нче елда, 1983нче елда. Безнең теге авылның бер урамы, без иң югары очында торабыз, озын урамның югары очында, урман буенда инде, анда табигате матур булса да, ул вакытта инде юлы да бик юк иде, суы да якынрак урамга, менә шушы трассага, теге үзәккә якынрак урамга күчтек без. Бер буш йорт тора иде инде анда, иске, бөтенләй ташландык йорт иде инде, аны 1 ел буе рәсмиләштердек. Анда бик күп кагаз эше бик каты күп булды, сутлары булды. Без ул йортны ишеп, яңадан фундаментлар салып, яңадан менә нулдән башлап дип әйтергә була йорт салдык. Без аны бик
бик тиз салдык дип саныйм мин, чөнки менә беренче кирпеше әле фундаментын инде 18 елда ук салып куйган идек. Беренче кирпеше 2019 елның 24 июнендә салынган иде. Беркайчан да онытмыйм мин аны. Инде без 19дан 20гә күчкәндә инде яңа елда 31 көнне без күчендек яңа йортыбызга. Иң беренче пассивны кертеп җибәреп шулай итеп беренче 2020 елның беренче төнен үзебезнең йортыбызда кундык, йортыбызда каршыладык. Әле эшләр бик каты күп. Ул бетеп тормый бугай инде, анда авыл җирендә йортта шулай бит инде. Әле менә бер ел теге кышны инде кып-коры йорт белән чыктык. Ни капкасы юк иде, ни кыймасы, коридор теге верандалар да юк инде. Коридордан туп-туры урамга чыгып китә идек без өйдән. Кызык кына шундый. Менә хәзер инде капкаларын, кыймаларын ясап куйдык, әле өлешчә генә булса да хәзер әкрен-әкрен үрдәкләрнең әле траклары юк. Аларны трак белән тәэмин иткәч алып кайтасы була инде, Алла бирсә. Сез балалар өчен кайттык дип әйттегез, әйме? Балаларның укуы ничек? Менә минем үземнең уйлаганым бар. Мин шәһәр мәктәбендә укыган булсам, әллә кем булыр идем дигән уйлар кергәләштерә иде элек. Безнең авыл менә дөньядагы бөтен шәһәрләрдән дә бик ерак урнашкан, асфальт та түшәлмәгән иде инде ул вакытта да, әле дә юк инде ул, газ да кермәгән иде, урта мәктәптә юк иде һәм сезнең авыл зурмы, мәктәпләре, бакчалары бармы? Соңыннан балаларыгыз ник кайттыгыз, ник шәһәрдә яшәмәдегез, ник Казанда яшәмәдегез дип гаепләмәсме? Менә сезнең беренче сүзегезгә ул теге стереотип буларак кабул ителә бит инде. Шәһәр мәктәпләре авылныкыннан яхшырак, шәһәр мәктәбендә укысам, әллә кем булыр идем дигән сүзгә җавап итеп шуны әйтәсем килә. Шәһәр мәктәбендә укыган бөтен кешедә барсы да әллә кем булып бетмәгән. Дөресен генә әйткәндә, теге әгәр дә мәктәптән генә торса инде, бик күп нәрсә әлбәттә кешенең үзеннән тора. Но менә безнең яктагы мәктәпләр турында әйтсәң, безнең авылда авыл бик зур түгел, бер 200 кеше бар инде, булай теге исәпләнә, төпләп яши торганы тагын да бәлки әзрәктер. Безнең күрше авылда бар урта мәктәп, ике якында инде ике күрше авылда да бар урта мәктәп, безнең башлангыч мәктәп кенә авылда. Балалар бакчасы бар. Ул балалар бакчасы белән бик нык горурланабыз, чөнки узган ел инде анда зурлап ремонт ясадылар. Хәзер шәһәрчә әйтергә теге йөрибез инде, бассейны гына юк дип, башка бөтен әйберләре дә бар диярлек. Балалар бакчасыннан зарланырлык түгел, бердә бик әйбәт тәрбиячеләр эшли, белемле тәрбиячеләр. Мәктәп күрше авылда, менә олы кызым мәктәптә менә 6-ны бетерә бу ел. Отличница булып бетерә, Аллага шөкер. Ничәнче ел буе инде отличница булып эшли, бәлки әле ялгышмасам бердән-бер отличница булган инде ул мәктәптә. Анда теге начар дип әйтеп булмый, бөтен укытуны берничек тә начар дип әйтеп булмый, чөнки мәктәбеннән түгел, укытучыларыннан тора. Анда инде менә минем уйлавымча, минем карашка әйбәт, тәҗрибәле, иң мөһиме, күбесе элеккеге чордан, теге элеккеге чор традицияләр белән, элеккеге чор манерасында укытучылар. Шуңа күрә бардыр инде анда, бер җитешмәгән яклары да, техник яктан инде җитешсезлекләр бардыр. Тик укытуларын бердән начар дип әйтә алмыйм, чөнки белеме бар. Менә хәзер хәтта теге дистанцион уку бара бит инде, берничә көнне калып бара. Анда да җаен табалар, әйбәтләп укытырга, дәресләрен әзерләтергә. Зарланырлык дип әйтә алмыйм. Чөнки үзебез дә авыл мәктәбендә укыдык. Русчан да беләбез, татарчан да беләбез, Аллага шөкер. Бердә теге шәһәрнекеләреннән кимрәк дип үземне кимсенеп йөргәнем дә юк. Балаларым да шулай булыр дип уйлыйм. Кешенең үзеннән бик күп нәрсә тора бит инде. Балаларны ничек йөртәсез күрше авылга? Автобус беләнме, үзегез йөртәсезме, җәяү йөриләрме, нинди анда мөмкинлекләр бар? Йөртүен автобус йөртә, билгеле бер урынга киләләр дә инде, балалар җыела да авыл башына, шуннан автобус килеп алып китә, алып кайта. Анда теге ризалык белән инде неләр куллар куябыз инде, менә шушы балаларны автобуска утыртып җибәргән вакытта без инде тулы ышанычта. Алар исән-имин барып җитәләр, арасы ерак түгел, артык җылы автобуста әйбәт барып җитәләр, Аллага шөкер.
балаларны. Инде балалар бакчасына үзебез йөртәбез якында гына. Ну, хәзер инде теге интернет барыбер авылда да бардыр бит, сездә дә уку мөмкинлекләре күбрәк, үзең дә өстәмә шөгыльләнергә дә бернинди шикләр дә юк. Бер яктан караганда, бу авылда укыдыңмы, шәһәрдә укыдыңмы, берни дә юк кебек, аермасы юк кебек, әйме? Аннары, Альбина, авылда яшәп, акча эшләп буламы? Менә мин тагын үзебезнең якларны сөйлим инде. Башкортстанда шулай матур, төзек, бай авыллар, йортлар бар, ләкин аларда яшәүче ирләрнең яртысыннан күбе Себердә эшли. Чөнки бүтән эш юк. Мал үстерәләр инде, ләкин сыер ите бәясе мин белгәннән бирле һаман шул 200 сум тирәсе тора. Башка әйберләргә хак артып тора. Минем әти бер санап чыгарган иде, менә бер үгезне суеп саткан акча тагын бер ире малны үстерергә генә җитә ди. Ягъни самоокупаемость. Нәрсә дип әйтәсе килә инде? Акча эшләп булса, ирләр авылда да эшләр иде. Себердә дә җиңел эшләрдә йөрмиләр бит. Менә бармы эш авылда? Мин эшләсәң авылда эш бар дигән фикердә, чөнки менә ирем әле шушы көнгә кадәр әйткәнемчә аларның үзләренең Мамадыш ягында фермерлык хуҗалыгы бар. Анда 200 гектар җирләре бар аларның. Алар әлегә кадәр менә теге тормышка җитәрлек дип әйтсәң була. Мөмкинлекләре бар иде инде менә шунда эшләп, үзләренең тормышларына җитәрлек акчаларны эшли алалар иде. Безнең хәзер менә шушы елдан инде Алла берсә үзгәреп китәрдер дип уйлыйм. Бу җирне Ленар ирем инде үзебезнең авылда, үзебезнең территорияда алырга уйлый. Зур эшне башлау була инде бу. Эшләсәң була. Хәзерге вакытта ул тагын параллельно без инде берничә эшне алып барабыз бит инде. Ашлык алу, сату эшләре белән шөгыльләнә инде. Аның үзенең теге ипысы бар. Менә ничек дип әйтим? Тырышсаң, эшләсәң, менә эзләнсәң, табып була. Менә безнең авылда теге бар кибет тотучылар, менә хәзер барлап чыгыйм әле менә ничек акча эшлиләр дип инде. Кибет тотучылар бар, шулай ук күпләп терлек үстерүчеләр бар. Но терлекне инде шуннан да күп иттереп үстерсәң генә, мәсәлән, үзеңнең ниндидер тагын өстәмә, мәсәлән, үзеңнең җирең булып, ашлыгын, шушы аның теге ашавын үзең әзерли алсаң, аның инде әлбәттә файдасы күбрәк була. Сатып алып терлекне үстерүнең мәгънәсе юктыр дип беләм мин. Эшлиләр инде, эшләгән анда теге газ өлкәсендә эшләүчеләр бар, менә нинди эшлиләр. Булай зурлап, менә безнең якта ул фермерлык бик башка яклар белән чагыштырганда шактый аз таралган. Менә иремнәр ягында, Мамадыш ягында да бер авылларында гына әллә ничә фермер, безнең якта алар юк. Менә әлегә бәлки инде ул теге башлангыч чыгынадыр әле, бәлки булыр ул теге эшли башларлар дип уйлыйм инде. Кулы эш белгән кеше тик ята да алмый, тик ятмагач акчасы да буладыр дип саныйм инде мин. Бүтән нәрсәне менә без теге эшли башлаган вакытта барбер үзеңә ниндидер бизнес план төзисең, үзеңә ниндидер менә керемнәрен, чыгымнарын исәпләп, каламы анда сиңа кереме, юкмы, аның теге бүтәнсен исәпләп, уйлап эшләсәң, була. Яшәп торабыз әлегә, Аллага шөкер. Азатлык радиосы, Татарча подкаст. Ишетмәдегез микән? Менә бу пандемия башлангач, эшсез һәм акчасыз калган шәһәр кешеләренә Татарстан авылларында эш урыннары тәкъдим ителә башлады. Бу Татарстанның авыл хуҗалыгы министрлыгы авылда җәйге мәшгульлек дип аталган чара уйлап чыгарган. Хәзерге вакытта 200 ширкәт менә шул авыл хуҗалыгы ширкәтләре 400дән артык эшче кабул итәргә әзер диелә шул министрлык хәбәрендә. Менә бу бигрәк тә Әлмәт, Яшел Үзән районнарда бакча җиләге җыючылар кирәк дип әйтәләр инде. Шуннан соң урып җыю вакытларына тракторчылар, агрономнар, пешекчеләр. Сезонлы эш була инде бу, әйе. Хезмәт хакы хәтта 40 мең сумга җитә дип белдерә инде министрлыкның матбугат хезмәте әйтә моны. Һәм сез моңа ничек карыйсыз шу шәһәрдән кешеләрне авылга алып кайтып эшләтүне? Авылда эшчеләр җитми микәнни? Җитә. Менә авыл кешеләренең теге яманлап та әйтәсем килми инде факт. Авыл кешеләренең бер төрле менталитет бар. Якын тирәдәге кешегә эшләмиләр алар нишләптер. Әллә кая барып
шул ук акчаны эшләп кайтырга мөмкиннәр читтә. Менә үзеңнең тирәңдә, мәсәлән, берәр эш ачып җибәрсәң, безнең менә бераз гына курку бар, кеше эшләргә кеше табып булыр микән дип. Ул инде авылда кеше юк дигән сүз түгел, менә нишләптер аларның ниндидер сәбәптән нәкъ менә авылда әллә аның теге алдауыннан куркалар, ниндидер шикләре бар. Күбесенең менә авылда эшчеләрне табырга кыенрак дип тә әйтә алам. Бу ситуациягә карата инде. Әгәр дә чынында договор белән эшләсәләр, менә шундый килешмәләр белән эшләсәләр, хезмәт килешүләре белән эшләсәләр, нишләп булмасын? Эшләгән кешегә һәр вакытта да. Мин инде теге шундый уем бар, шундый фикерем бар. Мин әйтәм, карьераны урам сибүче булып та төзеп була. Бик әйбәт итеп эшләсәң, синең эшең була. Менә бер кешене беләм мин, мәсәлән, Рәсим исемле ул кеше, аның фамилиясын әйтмим инде. Ул Казанда эшли, аның 6 баласы бар һәм ул 6-7 җирдә урам сибүче булып эшли. Җайлы гына иттереп, буланың ниндидер үзенә бер төрле теге җайланмаларын да ясап куйган, тырышып эшли һәм аның инде әлбәттә акчасы да теге файдасы да бар дигән шикелле. Нинди генә эшне дә чын мәгънәсендә күңел биреп эшләсәң, булсын дип. Теге кайвакытта без бит инде башлыйбыз да, аннарсын беренче авырлыклар килү белән ташлыйбыз эшне. Менә шушы авырлыкларны уздырып җибәреп, аннарсын җаена төшенеп, аннарсын ничектер яңаша бәлки ниндидер юлларын кулланып эшләсәң була инде дип уйлыйм мин. Соңгы яңалыклар, шул ук футурологлар, шул ук белгечләр менә бу постпандемия чорында шәһәрдән авылга кайтып төпләнүчеләр күбәер дип фаразлый, шундый фаразлар бар. Һәм гомумән шәһәрдән авылга күчеп кайту тенденциясе сизеләме сезнең танышлар арасында, бармы андыйлар тагын? Бу бит инде күпчелек шул безнең чоргы кешеләр име, 75-нче, 80-нче елларда туып, иң шаңлы елларда үсеп, башта бөтенебез бер күчебез белән шәһәргә килдек, инде университетта укымаган кеше калмады. Инде шәһәр балалары таптык, хәтта ки бер татар шәһәр субкультурасын барлыкка китерә башладык, әйме? Һәм кинәт кенә тордык та авылга тагын күченә башладык. Бу шул югалып калган буын сыйфатларымы, үз урыныңны таба алмаумы? Һәм менә минем танышлар арасында чынлап та бар авылга күчеп китүчеләр, шәһәр тирәсендә яшәүчеләр, инде алар бөтенләй бихисап һәм алар бөтенесе дә менә шушы авылдан чыккан кешеләр. Сезнең танышлар арасында бармы шундый тенденцияны сез сизәсезме? Бар, менә безнең авылга гына да ничә пар күченеп кайтты. Йортлар алдылар. Әле менә зурлаплы йорт салучы бар дип әйтмәс идем. Менә минем яшьтәшем мәсәлән кайтты Зеленодольск шәһәреннән. Үзе безнең энем кайтты, нидән гаиләсе белән Апаска кайтты инде ул, теге авылга түгел, Апаска кайтты. Менә шушы тенденция эшли башлардыр дип уйлыйм мин. Чөнки хәзерге вакытта авыл белән шәһәрнең аермасы нәрсәдә генә микән? Әгәр дә шул ук производствоны, шул ук сәнәгать өлкәсен авылга күчерсәң, мәсәлән, производство бар бит инде, мәсәлән, аның зданиесе монда тордымыни, авылда тордымы, аермасы бит юк хәзер. Юллар әйбәт. Теге кайвакытта инде шулай була, шәһәрдә нәрсәсе җайлырак дип әйтәләр инде. Шәһәрдә хәзер плюсларында күрмим инде мин шундый эшләүнең, теге сәнәгать өлкәсендә ниндидер эш башлап җибәрүнең. Чөнки авылда беренчедән аренда мәсьәләләре хәл итәргә җайлырак. Беренчедән, икенчедән барбер шартлары, менә тору, яшәү шартлары берничек тә үзгәрмәй. Элек бит инде мәрхүм Илфак Шихапов әйткәндәй, җылы бәдрәф эзләп китүчеләр бит инде авылга, авыл эшеннән туеп дигәндәй. Хәзер андый теге җылы бәдрәфтә эзләп йөрүсе юк, авылда һәрбер йортта бар инде ул. Һәм эш мәсьәләсендә дә алай йыгылып китеп эшләп, теге эшәнерлек иттереп эшли торган эшләр юк. Элек менә безнең якта иншегендер бар иде, без иншегендердән качып киткәнбездер инде авылдан. Андый эшләр бит юк хәзер. Хәзер печәнне дә сиңа китереп рулоны белән кайтарып куялар, әгәр дә дигәндә пай җирләренә бирелә торган печәннәр мәсәлән сатып алсаң да, элек инде аларны барып бөтенсен кул көче белән эшли идең бит инде. Сулар кергән, газлар кергән, печкә ягасы юк, су ташыйсы юк, кирләрне машина җыйып, бернинди аермасын юктыр дип саныйм. Плюслары бар, чисталык бар, иркенлек бар, ниндидер гавилек бар. Авылда менә район үзәгендә дә барасың, ул бит инде барбер теге шәһәрнең кичкенә генә бер макеты дип саныйм. Район үзәгенең шулык структура, шулык эшләр, шулык теге менә шулык хезмәтләр күрсәтелә бит инде. Анда җайлырак, анда бөтенсен дә беләсең, бөтенсе сине белә, бераз яши башлагач. Ниндидер мөнәсәбәтләр кырырга җайлырактыр дип уйлыйм мин. Шәһәрдән хәзер кире күчеп китүнең тагын сәбәбе, шәһәр бит бик сурайды, бик тыгызланды.
бик уңайсызланды дип тә әйтергә була. Тагызрак булган саен уңайсыз бит инде ул менә яшәргә. Машиналар күп, аның машинаның пычрагы күп дигәндәй. Шәһәр белән авылның теге аермасы хәзер авыл ягына карата теге әйбәт яккарак үзгәрә башлый шикелле. Плюслары авыл ягында күбрәк. Авылда татарча сөйләшәләрме әле? Сөйләшәләр, но русча да сөйләшәләр. Инде элек татарча гына сөйләшәләр иде, русча сөйләшмиләр иде. Менә хәзер менә балаларыбыздан гына карап әйтәм, безнең балалар татарча сөйләшә инде, анысы билгеле, но кирәк булса русча да инде алар сатып җибәрә сине. Шундый теге хәзер ике теллелек бик көчле, чөнки но менә бераз тагын да шулай барса, менә шушы темпта барса үсеш, татарча бәлки арткарак та калырга мөмкин. Монда менә безнең балалардан гына чыгып әйтәм, алар күп вакытын интернетта уздыралар, телевизор каршында бәлки уздыручылар, теге мультфильмнар карап, анда татарча контент бик әз. Бик әз. Нәрсә генә эшләсәң дә сиңа русчаны белергә кирәк. Татарчаны белеп кенә бөтен мәгълүматны да ала алмыйсың, үзеңә кирәкле әйберне дә. Менә мәсәлән, теге мультфильмнар гына карап утыралар, мультфильмнарны ал балалар, менә безнең балалар, минем кичкенә кызларымның берсенә 3 яшь, берсенә 5 яшь, алар мультфильмдагыча сөйләшәләр. Алар бит инде теге гади генә карап утырмый аны, без карыйбыз да онытабыз, алар аның иченә кереп китеп карыйлар бит. Һәм үзләре шул геройлар булып сөйләшәләр. Менә татарча булса инде, менә шушы хәзер ярый Шаян ТВ бар, теге эшлиләр әкренләп, но ул бик әз. Бик әз, башка менә урыс материалы белән чагыштырганда татар контенты бик әз. Шуңа күрәдер дип беләм мин. Менә сез китапханәдә эшлисез. Нинди китаплар сорыйлар балалар? Татарча укучылар бармы? Һәм гомумән укучылар бармы китапханәдә? Йөрүчеләр бармы? Укучылар бар, укыйлар, алар укудан бигрәк алар менә шәһәрдә баралар бит инде, мәсәлән, игровая площадка, уен площадкаларына керәләр. Анда паркларга чыгалар. Менә безнең авылдагы клуб, мәдәният йорты, китапханәләр ул күңел ачу урыны. Алар күбрәк менә шунда күңел ачу урыны, аралашу урыны буларак керәләр анда. Шунда инде җайына туры китереп китабын да әйтеп, теге биреп җибәрәсең дигәндәй. Булай китапларны укучы элеккегә караганда әлбәттә сирәгрәк инде. Чөнки бик күп мәгълүмат әйткәнемчә интернет аша алына. Китапка карата мәхәббәтне уятып була. Хәзер инде алар үзләреннән үзләре уянмый. Аларга юнәлеш бирергә кирәк. Менә мәсәлән, балалар керәләр икән, мин шунда берничә сүз әйтеп җибәрсәм, менә берәр китап турында, алар аны кызыксынып ала. Бәлки укымыйча да китерергә мөмкин аны ул. Но бер китерә, ике китерә, мин инде алар китапны алып килгәч, ул китап турында сөйләшеп алам инде. Укыдыңмы дим, ничегрәк, нәрсәсе ошады, теге кем ошады дигәндәй менә шулай теге сүзләр биреп, алар инде кызыксынып китәләр. Аннарсын татар китаплары турында. Татар китаплары әйткәнемчә, менә хәзер шуны куркмыйча әйтәм инде, теге борчылып та әйтәм, чөнки балалар өчен, бәлки менә кичкенә балалар өчен укырлык әйберләр бар, шактый. Менә үсмерләр өчен әдәбият юк дәрәҗәсендә. Менә минем кызыма, олы кызыма 13 яшь, мин аннан гына карыйм, мин ди нәрсә укыйм ди. Менә теге русча бар. Русча менә шундый теге аларның тормыш рәвешенә туры килгән, хәзерге тормыш рәвешенә туры килгән, хәзерге уйлау, теге манерасына, уйлау сәләтенә, менталитетына туры килгән теге китапларны хәзер язалар. Барбыр русча. Татарча ул әзрәк. Теге алар булса да ничектер балаларча бер төрле, менә яшь үсмерләрнең хәленә кереп, яшь үсмерләрне аңлап язылган, нәкъ менә алар шикелле уйлап язылган китаплар бик әз дип әйтергә була. Кызганычка каршы. Татарча укырга телиләр. Тагын инде менә нидән биреп җибәрәләр, мәсәлән, теге мәктәптән килгән, менә хәзер җәйкене кайталар, аларга бит инде әйтеп җибәрәләр, исемлек биреп җибәрәләр инде, шундый китаплар укып, алар барсы да киләләр инде. Килеп, шунда булган китапларны алып биреп җибәрәм. Аларга мотивация кирәк. Бераз генә аларга юнәлеш биреп, бераз генә стимул бирергә кирәк. Китап укытыр өчен дә стимул бирергә кирәк. Интернет үзеннән үзе керә, ә менә китапны бераз якларга кирәк хәзер. Татар әдәбиятын, балалар әдәбиятын. Сезнең якларга, авылларга
дача авылларны дача буларак тотучылар бармы? Менә шул җәйгә генә кайтучылар, шәһәр кешеләре һәм алар арасында бит инде татарлар гына да булмаска мөмкин, шул ук урыс телле кешеләр дә күбрәк булырга мөмкин һәм ул кайбер чакта кайбер авыллар өчен проблема да булып тора. Дача буларак ошо йортларны тотучылар. Апас инде ераграк, шулай да андый ниләр бармы? Андый мисаллар дип әйтимме? Безнең авылда андый зыянлы урыслар юк дип әйтергә була. Андый дача буларак тотучылар бар, но булай читтән сатып алучылар да бар, берничә кеше. Тик инде аларга менә ничектер шундый мөнәсәбәт, алар үзебезнеке булып китәләр инде. Алар аралашалар, әллә шул кешеләр шундый туры киләме, әллә авылы шундыймы дигәндәй. Безнең авыл шактый тату үзенә бер төрле. Менә дача дип тотучыларның күбесенең, мәсәлән, әти-әниләре инде вафат булып, балалары кайтып тора инде, кай вакытта җәй көннәрендә теге йортларын үзләренә яраклаштырып, бәлки ясап, ремонтлап инде, шулай кайтып торучы балалары бар, нәселләре шушы авылдан булган кешеләр күбрәк. Булай читтән кайтып, ниндидер проблема ясап йөрүче кешеләр юк. Аллага шөкер. Ничектер бер төрле авыл җаена кирип китәләр алар, үзебезнеке булып китәләр шунда. Безнең авылга бер вакытны Иркутскидан кайтканнар иде. Пенсия яшендәге бер пар. Алар сез оҗмакта яшисез дип сөйли иде. Сезнең шундый табигаты матур, җылы, кояш күп, бөтен нәрсә үсә. Шул кадәр алар яратып бакча үстерделәр. Шул кадәр авыл кешеләре белән дус булдылар. Теге сөткә керәләр безнең әни янына инде. Соңыннан кире күчеп киттеләр, ниндидер гаилә сәбәпләре белән аныкларын карарга кире тагын сатып киттеләр. Менә алар теге кешесеннән тора инде. Әлеге дә баягы монда человеческий фактор дип әйтәбез бит инде. Әлеге дә баягы шул кешедән тора. Кайтып авылга карата, кешеләренә карата шундый теге ничек була инде ул татарча потребительское отношение була икән инде аларга кайтып теге менә шундый теге без вакытлыча гына торабыз да, аннарсын сездә безнең эшебез юк дип уйлап кайтучылар була икән. Анда алардан зыян булырга мөмкин. Безгә менә хәзер теге менә 3 балалы гаилә әле күптән түгел күченеп кайтты. Безнең яктан түгел аларның тамырлары да менә Барнаул якларыннан күченеп кайттылар. Бик матур итеп яшәп яталар мөселман гаиләсе. Тагын менә әйткәнемчә менә минем иптәш теге бергә уйнап үскән егет Зеленодольский егете тоже шулай хатыны белән, баласы белән күченеп кайттылар, йорт алдылар. Менә шулай яшәп ятучылар бар инде. Алар әйткәнемчә менә ничектер шул бер җайга кирип безнең авылныкы булалар да китәләр, зыяннары юк. Бернинди дә файдаларыннан башка бернинди дә зыяны юк. Балаларыгыз ничек диләр соң, авылда рәхәт диләрме? Олысы бит инде Казан күргән, 8 ничә яши аңгар, 8-9-10 яшендә кайтты ул. Казанда булсам булай итәр идем, Казанда булсам тегеләй итәр идем дип хыялланып йөри торган гадәте бар ансының. Но тегеләре инде кичкенә вакытта кайттылар, берсенә 3 яшь иде, берсенә инде 1 яшь. Икенче киткән вакыты анда инде аларның теге артык сайлау хокукы бик бирелмәгән иде аларга. Хәзер генә алар зарланмыйлар. Менә авылда нәрсәсеннән генә әйтәм, авылда бит инде иркен. Менә мин әйтәм, теге нитеп утырам инде, әйтәм, шәһәрдә булса, җәй көннәрендә аеруча, алар белән үзең бергә чыгып прогулкага чыкмасаң, урамга йөрергә аларга чыгу мөмкинлеге юк. Синең эшең бар, вакытың юк, анда ансы-монсы. Шуңа күрә аларны һаман саен инде. Монда иртә белән чыгып китәләр алар. Кич белән кайталар дип кенә әйтә алмыйм мин. Менә шунда йөриләр. Син беләсең, алар авыл территориясенә бер кая да чыгып китми. Анда әбиләренә барып киләләр, анда баралар, монда баралар. Менә теге әле исәптә бар, менә балаларыбыз күп. Безнең урам, менә хәзер яңа күченеп килгән урамыбыз тулы. Анда бер генә буш йортта юк, шуңа сөенеп йөрибез. Балалар да бар, кичкенә балалар да, бәлки бер уен мәйданчыгы үзебезнең көч белән анда тагын ничек булса да уен мәйданчыгы ясап куярга исәплибез инде. Аннарсын тоталар, Чишмәгә китәбез диләр, анда безнең күл бар, Акчура буена китәбез диләр. Без ул җирләрдән куркмыйбыз. Алар анда китте икән, алар анда инде аларның тормышларына ул хәтта куркыныч янамый торган җирләр алар. Барбер теге ничектер тынычрак. Шуңа күрә олысының менә бәлки чагыштыра торгандыр инде. Әлегә кадәр авызны тутырып, ник кайттыгыз инде монда дип безне сүккәне юк.
Бер караганда бит инде Казан әллә кая ерак та түгел. Машинага утырдан киттең, стул автобуста еш йөрик, инде кирәк булса, име? Әле син Казанда яшәп тә көн сайын бары театрга да йөрмисең, көн сайын киносына да йөрмисең. Зур рәхмәт сезгә, Альбина, шушы сөйләшү өчен. Ничектер авылга кайтасы килеп китте. Хатирәләрне яңарту бит инде бик әйбәт. Без авылдан чыккан балалар барыбыз да. Безнең авыл теге җырдагыча авылдан китеп җитмәгән, шәһәргә барып җитмәгән дигәндәй кунакка кайтыгыз безгә. Менә безнең авыл барбер башка авыллар белән, башка районнар белән чагыштырганда, безнең Апас районы Казанга якын районнардан санала. Азнакай, Баулы кебек районнарга караганда бит инде. Менә анда 100 километр инде ул барлы-юклы. Яры, рәхмәт. Исән-сау сезгә, эшләргә, исән-сау тормыш итәргә язсын. Сәламәт булыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Чакыруыгыз өчен рәхмәт, игътибар итеп. Сөйләшү әңгәмәсендә бик зур рәхмәт. Бу Азатлык радиосында татарча подкаст булды. Безнең подкастларны сез Азатлык.org сайтында, Азатлыкның бүтән социаль челтәрләрендә һәм шулай ук Яндекс.Музыка, SoundCloud платформаларында тыңлый аласыз. Сау булыгыз.